Xayrlı ertə. Yol boyu көңілім Qozan арты белән сөйләшә бүген җәмәгать. Чөнки без бирегә килгән вакытта 4 иле бурылышын узып киткәндә, Qozan артында Орша районында 3 иле авылы барлыгы искә төште. Габдулла Тукайның бабасы Зиннатулла хәзрәт яшәгән авыл дип белерсез. Тагын бераз баргач Ташкишу дигән юл күрсәткеченә юлыктык. Ташкишу шулай ук Орша районында урнашкан бай тарихлы һәм мәдрәсәсе белән дан тоткан авыл. Инде картага игътибар беләнрәк караган идек. Анда Ташшишмә дигән авылда килеп чыкты. Анысы инде Әтнә районындагы авыл. Хәзер без Зирекле дигән авылда, менә аның Татарстан җирлегендә берәр игезәге, бер туганы яки тарихи яктан берәр бәйләнеше булган олырак абыйсы бармы икәнлеген алдагы минутларда белешербез. Зирекле авыл җирлегенә Зирекленең үзеннән тыш Алпай, Кыртүтәл, Шарлыкбаш авыллары да керә. Бу җирлектә татар, башкорт, мари һәм рус халкы яши. Без килгән Зирекле һәм көн дәвамында булачак Алпай авылы саф татар авыллары. Безнең Шаран районында икәнне истә тотып, шунысын әйтү мөһим, бу якларны җирле халык үзе дә татар ягы дип йөртә. Авылда тормыш кайный. Шәхси хуҗалыклар, фермерлык хуҗалыклары да нык күренә. Әмма барысы да элеккечә үк түгел икән. Авылда иң зур фермерский хуҗалыгы безнеке инде. Зирекле колхозы таралды, аны алдык. Шуннан соң Ташлы колхозы дигәндә ул таралды, аны безгә бирделәр инде. Менә хәзерге бүгенге көндә безнең 4000 гектар җир эшкәртәбез. Шулар белән эшләйбез инде бүгенге көндә. Менә быел Аллага шөкер әйбәт кенә чәчеп урып җыеп алырга туры килде. Көннәр безнең өчен инде бик яхшы торды. 1 октябрьгә без бөтен чәчкән чәчүлекләрне, җимешкеләрне дә 1 октябрьгә уже җыеп алып бетердек без. Без бик канәгать быелгы икмәкләр белән инде менә хәзер сату эшләре алып барабыз. Безнең өчен уңайлы ел килде дигән быел. Терлекләр сутмыйсыз, Терлек белән юк. Безнең шушы басушка безнең нык басым ясадык инде. Терлекнең файдасы калмыймы, әллә урынны көтүлекләр юкмы аларга? Юк, көтүлек бар. Аның файдасы калмый ди. Без шутлап карадык. Безнең тигеләй дә шутладык, булай да шутладык. Безнең өчен файдалы эш түгел ул. Икенчедән фермаларга эшкә баручылар юк инде ул хәзер. Авылда андый кешене табу да кыен. Терлек тотучы бармы авылда үзләре? Булай бар. Битеп бара инде. Көтүлекләр дә битеп бара. Менә безнең урамда гына әле элегрәк тәмендә 120 башыгадыр хәзер. Шул 10 башка җыела бу инде. Сезнең урамнан гына. Безнең урамнан гына. Мал-туар киметелүне яшәү шартлары начараю, хуҗалыклар таралу билгесе түгел, хәзерге вазгыять кайтавазы дип аңлыйк. Күпчелек мал-туар асрауның мәшәкатенә, чыгымнарына карата файдасын, ярдәмен күрми. Бер Зиреклегә генә хас күренеш түгел. Алайда тырышучылар иртә таңнан хуҗалык эшләре белән мәш килүчеләр дә байтак авылда. Шундыйларның берсен очраклы рәвештә генә өендә туры китерә алдык. Әле бик кызулап кайтып барасыз, каян кайтып килә идегез иртә? Әле моны иртүк күрше казларын суеп бергә сорады, шунда кирип шул казларын биразын суеп бердем. Әкренләп эшкәртә, һәр 3 көн суя инде. Сез сәгать ничәдә башлана сезнең көн авылда? Авылда инде безнең кояш чыкканнан башлап башлана, сәгать 6 тулганчы башлана уже. Минем үземнең хәтта 8-9 баш үгез. Сыер бар, тоже шул кышкырт тотабыз. Бройлерлар җәйкән инде. Хәләл җифет белән шул 70-80 баш үрдәк. Она умырта бераз. Ничә баш умырта бар? Әлегә пока 4 баш. Җитеп тора нормально. Быел вообще әйбәт булды менә Рамил Галиев. Кортлар өчен бик яхшы кормовой база ясап берде. Кортлар бит инде балны җыя кормовой база булса. Әйбәт менә 4 умыртага мин 3 читнер бар алдым быел. Үзләренә башка. Үзләренә калдырган. Әйбәт, нормально. Роберт абый, буршуладыр табып булса ярый инде пробежкага чыгып китмәдем икән. Ансы минем норма. Мин 7 класста укыганда
академик Амосовның «Бегради жизни» деген кітабын оқығаннан башлап жүгіре башлаған, бүгінгі күнге қатты жүгірем. 15 километр менің норма. Сізге неше яшсыз қазір? 67. Әйте бара бик қызу йөрисез. Хатын 4 яшқа яшырақ қыз бола тұра. Шу. Фәнил абый озак еллар мәктәптә укыткан, балаларга спортка мәхәббәт сеңдергән кеше. Күп тапкыр чемпион буларак, авылда аның дәрәҗәсе зур. Ул эшләгән спорт мәктәбе филиалы залына әле дә 25 кеше йөри, шөгыльләнә. Спорт устасы дәрәҗәсенә үк күтәрелүчеләр дә бар. Фермер Рамил абый һәм Фәнил абый кебекләр зирекленең терәкләре. Монда санам татар якларынан килеп утырган кешеләр. Алпай авылы менә зирекле авылы, типтәрләр, шундый ниләр элеккәгә ниләр инде. Мин үзем инде менә шушы төбә авылны кыйны элек бит авыл булган. Сым буенда нигә җылга буенда элек бит халык бит күбрәк шул җылга буенда утырган инде. Аннан инде трасса бакалы күбрәк курлашу талау сымарак ни булгач та монда күчкәннәр инде. Танышырак урын сайлап инде. Авыл урамнарын бармы берәр төрле исемнәре, типтәре, Казаныш сымагыраклар? Юк, бездә юк андый. Юк. Менә җылганың тигә ниләр әнкиләр сөйләү буенча типтәрләр ниләр булганда шул сымагырак кына булган алар. Булай каттаковый ни юк инде. Монда разница юк бездә. Алай син тегендә монда дип миткән кеше ни юк. Бу ниләр халык саны алу вакытында күпмерәк ни татар дип язылалармы? Кем дип язылалар? Татар авылы дип әйтергә мөмкинме? Монда татар авылы. Татарлар монда санам. Монда минем кәләш башкорт телен бергә укыган нигә. Монда авылда берничә генә башкортны кичиттән килде. Сез Кырмыскалы районыннан? Әйе. Кайсы авылдан? Кырмыскалы районы Ибраһим авылыннан мин. Башкорт авылы. Фәнил абый авылда берничә башкорт кына бар дигәне берсе сез инде алайса. Әйе, монда шулай, монда Авыргазы районыннан тагын бер башкорт апабыз бар, директор, мәктәбенең директоры башкорт телендә, башкорт укытучысы бит инде. Тагын инде ул бүтән юк. Һәм мин. Ничә ел инде монда хәзер? Мин хәзер 1921 елда килен булып төшкәнем. Шул вакыттан, шул дәврдән инде мин шушында 40 ел була адакламы яшәү безгә. Мин алай айырып бетерә алмыйм тел буенча. Ләкин сезнең сөйләмегез үзгәрде дип әйтеп буламы шушы 40 ел эчендә? Кырмыскалы ягыннан менә авылдашларыгыз. Әйе, Кырмыскалы ягында гел башкортча гына сөйләшергә туры килде бит инде. Монда килгәч бит инде балаларда татар мәктәбендә, татар мөхиттә туганга күрә, татар мәктәбендә укыганга күрә миңа әле алар өчен җайлашырга туры килде. Татарчага күчәргә бик күп сүзләр, конечно, аерыла. Но мин дә иптәшем ярдәмендә ул сүзләрне татарча өйрәндем. Менә әйтеп бетерә алмыйм, конечно, кушып җибәрәм. Иң беренче нәрсә үзгәрде? Сөйләм үзгәрдеме, сүз үзгәрдеме? Сүзләрдә, менә инде бу сүз ничек була әле дип әйтергә кирәк. Башта шуны аңларга кирәк, аннан шул сүзләрдән сөйләм төзелә бит инде. Башкорт теле белән татар теленең аермасы ул кадәр түгел бит инде. Юк, күрмәйм. Ул кадәр аермасын күрмәйм. Барсалар бер татар да һәм башкортта. Күрмәйм андай аермасын. Ләкин Кырмыскалыга кайтсагыз, сезнең татарча сөйләшәсез дип әйтәләр. Әйтәләр, әнием исән чагында һәр вакытта миңа ни ясый торганнары, теге русча әйткәндә замечание, ни кадым татарча сөйләшәсең дип. Мин әйтәм, хәзер инде татар мөхиттендә яшәйм, минем балаларым татар булырга тиеш, мәктәптә татарча өйрәтәләр, татарча укыйлар дидем. Ибраһим Абдуллин исемен йөрткән зирекле урта мәктәбе, аның музее экспозициясе белән дә танышып чыктык. Авыл мәктәбе аңа нигез салынган шәхес турында аерым бер тапшыру эшләрлек. Бу мәктәпне тәмамлаган күренекле шәхесләрне генә саный китсәң дә, байтак вакыт кирәк булыр иде. Хәзерге көндә дә мәктәпнең укыту программасын бер дә авыл җирлеге өчен төзелгән димәссең. Мәктәптә татар теле һәм башкорт теле дәресләр булып укытыла. Безнең татар теле дә, башкорт теле дә бик югары дәрәҗәдә тотыла, чөнки без үзебез теләп укыйбыз ул дәресләрне һәм родной дип эшлибез. Туган телебез дип татар телен эшлибез һәм башкорт телен укыйбыз. Чит теллекләр юкмы? Чит теллекләр дә бар. Безнең английский һәм немецкий дә бар.
ул бит инде охшаш телләр бер хәл, ләкин чын-чынлап башкорт телен белгән кеше сине дөрес сөйләшмисең башкорт телендә, нәрсәдер катыштырасың, сүзләрен белмисең дип әйткәннәре бармы? Бер кашында алай дигәннәре юк. Мин башкорт телен һәм татар телен икесен дә яратам, ләкин татар телен ныграк яратам, ул минем анам теле. Һәм башкорт теленнән татар теленә күчкәндә бер авырлыкта килеп чыкмый, чөнки мин рәхәтләнеп сөйләшә алам. Минем башкорт якларына да барганым бар, шын башкорт яшәгән кешеләр янында. Анда да аралашам, аларны да аңлыйм. Монда да, Зирекле авылында да татарча сөйләшергә миңа рәхәт. Зирекле авылының тагын бер үзенчәлеге бар. Биредә авылның үз мәгърифәтчесе бар. Аның исеме Мөхлис Хуҗин. Мөхлис абының бюсты бүгенге көндә дә Зирекле урта мәктәбенә керүчеләрне каршы алып тора. 1923 елда ачыла Зирекледә мәктәп дип әйтә торган шын мәктәп, ләкин авылларда мәктәпләр булмау, анда белем бирү процессы бармаган дигән сүз түгел, әлбәттә. Мөхлис абыйның белем бирү, мәгърифәт эшчәнлеге Зирекле авылының мәдрәсәсеннән үк башланган була. Дөрес, ул җәдидчә укыта, ул инде яңаша укыту системасына кертә башлаган була балаларны, география, математика кебек фәннәрне бирә һәм аеруча рус теле укытканы өчен аны авылдагы кайбер тар карашлы кешеләр бик өнәп тә бетермиләр. Ләкин дөнья үзенекен итә һәм инде мәдрәсәләр шушы мәктәпләргә күчеп беткән вакытта Мөхлис Хуҗин әле шушы беренче мәктәпнең беренче мөгаллиме буларак та билгеле. Тагын шунысын әйтергә кирәк, Хуҗиннар нәселе бер Мөхлис абый белән генә шикләнмәгән һәм аның нәселе дәвамчылары шулай ук итәгатьле һәм авылның яшәешен кайгыртып торучы кешеләр булалар. Марат Мөхлис улы Хуҗин безнең авылыбызга бик зур файдалы эшләр эшләде. Ул зирәдә киң күңелле кеше иде. Ул инде безгә беренче чиратта шушы зур мәчетне салдырды. Марат мәчете дибез инде аны. Яңадан инде менә шул сугышта үлеп калганнарга памятник, ансамбль памятник дип атала. Ансамбль памятник салдырды. Аннан инде менә тол хатыннарга багышланган, ирләре, балалары яу кырында ятып калган аналарга багышланган памятник салдырды инде. Без инде аңа бик зур рәхмәтлебез. Бүгенге көндә аның эшен дәвам итә, аның энесе, племянниге инде. Рәис Ринат, ул Әлмәт шәһәрендә яши. Ринат Рәис улы. Ул бүгенге көндә дә безгә финанс ярдәм күрсәтеп тора, мәдәни чаралар үткәрергә, сабан туйлар, шулай ук менә әле мәчетне ремонтларга 100 мең акча бирде. Без аңа инде зур рәхмәтлебез. Алдан да әле бергә эшләрбез дип өметләнәбез. Күренекле шәхесләр дигәннән, Алланың рәхмәте берсе белән күрешеп сөйләшергә насип булды бит безгә. Үзе Зирекледән булмаса да, шушы мәктәпкә йөреп укыган Фән Вәлиәхмәтов ул. Фән абый, сезне шушы мәктәптә укыды дип танышып чыктык. Музейдан туган авылыгыз икенче икәнен дә беләбез. Шулай. Ул авылның язмышы ничегрәк үзегезнең туган авылның? Ул 80-нче елны перспективасы юк дип битерделәр ул авылны. Башкортстанда гомумән инде 5 меңнән артык авыл шулай битте. Шул 80-нче елны инде безнең авылда кирде инде. Менә шул авылдан җәяү көндә килеп, менә шушы мәктәптә укыдым инде. Бу мәктәп түгел, агач мәктәп, утын белән ягалары инде. Бер үзем инде бураны бар, язгы көзгө чыраклары бар бит инде. Идән ихатага чыгу белән аякка су үтәдер инде, шуки лаштыр йөреп кайтадыр инде. Бармаклар аппак булып үтәдер шул теге. Ничек наклап салкын тимәгәндә, ничек ни булганбыздыр инде, таза булганбыздыр, көндә җәяү җөреп ни бит инде физически. Нак булганбыз инде. Шулай. Ул ничәнче еллар инде сезнең шулай? 62-нче елдан 68-гә хәтле. 68 монда 10-ны бетердем инде мин. Сезнең авылда гомумән мәктәп юк инде. Бары башлангыч мәктәп. Ул кечкенә бала укыдык, авыл кечкенә булгач, анда шул берсе Туймазыга китте инде бер кызыбыз, бер җегет Каразерик Ютаз районына чыгып укыды. Ул инде 9-нчыда монда кайтты, минем белән бергә 10-ны бетерде монда, 2 ел укыды. Анда инде дәрәк җайлырак 2 кеше бит сүткә теге кышкы бураннар, менә теге икенче сменага каласың, төнне кайтырга кирәк.
бик куркыныч чаклар күп булды инде. Үзем генә беләм теге. Теге бер карай бер күренсә, ике урман арасында 5 километр җир бар. Кайдадыр карай бер күренә, бүре дип уйлыйсың бит инде. Якынайган күк алды, курыкканга куш күренә дигән шикелле бит инде. Бу тапшыруда Фәнабый белән эштәлекләнгәнебезнең бер өлеше генә күренсә дә, Зирекле авылы халкының күңелен, сәләтен авыл киенең бер куплеты белән ачып сала алды ул. Шушы авылда бик оста көчле итеп җырлаучы абзыйлар була торган. Ярып алып теге рәхәтләндереп, курыкпыйча диапазон зур, теге җырында диапазон зур. Шулар җырлыйдыр инде. Алар арасыннан бер кабатлап йөридер. Аның сүзләре менә әнкәй комбайнда эшләде инде минем гомер буе 21 ел. Менә ул бездә эшкә барганда ул менә шушы куплетны җырлыйдыр ди. Иртән искән таң җилләре агач башына тими. Чәчәк кебек бу гомерем тын алган сайын кими дип. Зирекле авыл җирлегенә 5 авыл керә. Шуларның 4-се татар авыллары, ә берсе Марый авылы. Аның исеме Кыртүтәл. Шунысы кызык, Кыртүтәл авылы да башка татар авыллары килеп утырган вакытта нигез салынган авыл булып тора. Шуңадырмы, әллә инде элек-электән татар халкы белән Марый халкының аеруча якын дустана мөнәсәбәтләре булгангадырмы? Бу як авыллары да ул Кыртүтәл Марыйларын бик җылы искә алып сөйлиләр. Алар белән хәтта туганлык мөнәсәбәтләре дә бар авыл гаиләләре арасында. Һәм хәтта чыгышы белән шушы авылдан булган Ибраһим Абдуллинның бер әсәрендә шушы Кыртүтәл авылы искә алына. Андагы бер егет шундый сүзләр әйтә: "Әйдәгез дуслар, әйдәгез егетләр, Кыртүтәл авылына менеп, көмешкә эчеп төшик" ди. Әлбәттә, ул вакытта һәм хәзердә инде алай баш ташлап ишү, хәмер куллану дигән әйбер ул хас түгел татар авылларына, ләкин көмешкә дигәнне инде Марый белән шиктәш булган авыллар, районнар белә. Ул русча әйткәндә самогон дигән сүз инде, көмешкәсе. Менә шулай Марыйларга кунакка баргалау сирәк булса да булган инде ул. Уяны-шыны бергә инде татар халкында. Җортиллелек, нык холык авылның язучы булмаган кешеләрендә дә күренеп тора. Мәсәлән, 90нчы яше белән баручы Әзиф абыйның да җитез генә кибеттән кайтып килгән чагын туры китерербез дип һич тә уйламаган идек. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр шул. Әзиф абый әле дә авыл тарихын барлап, нәсел шәҗәрәләрен тулыландырып тора. Монда элек ике урамия. Бер урам тегеннән менә эшкә атлы, моннан тоже шулай барыр инде. Исемнәре ничек йөри ул урамнарның? Элекеге исемнәре бармы ул урамнарның? Юк исемнәре. Әлегенә бире башлаганнар. Әлеге вакытта инде. Урамнар төзелгән шул рәвешле. Бу урамның кешеләре үлсә, үзләренең ягына күмәләр. Тегякны күрсә, тегяккана. Мәчет бар. Мәчет әлеге мәчетнең тегягында ул 36 елны яндырдылар отыртып. Как раз 36 елны сайлау вакыты безнең әтиләр, әниләр кайттылар нидән сайлаудан. Мен ул чагында 6 яшендә карыйбыз, тәзәдән үттеше. Шундан әтемне тәп карап, ни тамыш яла бит. Шуннан чыгып киттеләр инде шул ки. Шул яңадан сөндереп кайттылар. Бүгенге сәфәребезнең чираттагы ноктасы күршедәге Алпай авылы. Кичерәеп барса да, аның кебек пөхтә, төз авылларны бик сирәк очратабыз без. Бирегә авыл урамнары матурлыгын күрү һәм ир апа белән гәпләшү өчен генә булса да килергә кирәк. Алтай исемле әдәм килгән диде монда. Нишәнче ел менә хәзер карамайча белмәйм инде. Шул елдан соң шуннан монда базары булган аның, шуннан җыелып килгәннәр. Базар булган монда безгә тирә-яктан базарга килгәннәр. Шуннан инде халыклар нитеп колхоз булган, байларын расколашып иткәннәр инде. Хәерчеләре инде калганнар нидә шушында. Шуннан сугыш чыкты инде, сугыш чыккач ерләрне алып бетерделәр. Менә мин белгәндә 38 рабочий иде.
Шушы авылда. Җәмәгать Алпай урамнары буенча йөрибез. Алпай шушы урыннарга Сүн буена, сүз уңаеннан 18 гасырның 2нче яртысында килеп утырган авыллар рәтеннән. Һәм без Зиреклене Сүн буеннан ишкәрәк, юлдан, олы юлдан читкәрәк күченгән дип әйтәбез икән. Менә Алпай үзенең килеп утырган борынгы урынында калган булып тора. Әле шунысы кызык, Зирекле ул хәзерге урынына гына күчелми, аның бер төркем халкы шунда күченә, күбрәк өлеше дип әйтим инде. Икенче өлеше күченә шулай ук моннан ерак түгел генә урнашкан Таллыкүл дигән авылга. Ул авыл бүгендә исән тагын үзе. Күчешләр дигәннән, күчеш бүгендә дәвам итә. Менә мәсәлән шушы йортка игътибар итик. Биредә Себер ягыннан, ялгышмасам Красноярскидан күченеп кайткан гаилә яши. Шунысы кызык бит инде, татар авылына руслар күчеп кайткан. Монда бер хуҗалык, авылның икенче башында тагын бер гаилә, шулай ук руслар. Елга буенча гына шушы тирәләрне генә карасак та, бу тирәдә бит әле рус авыллары да бар. Ләкин менә ни хикмәттер, рус милләтеннән булса да, барыбер татар авылына тартылып, күченеп кайталар бирегә. Аралашабыз, арадыр кыйбат кешеләр, минем бәхеттән. Бабаем булмагач эш булып тора, аңа керәм, ул эшләп куя урышны. Ничә яшьлек кешеләр алар? 60-тан өстен 70-не куалар. Хатыны да, ничә дә. Ничек аңлашасыз соң? Аңлашабыз, не аңлашамай. Башта кайттылар, сөттен нисен коймаган кертеп тордым. Маллар кайда сорамадымна, кайда сырайлар, сыйыр тотмайлар инде. Бер әйбәт кешеләр алар. Дус булалар, бер семья күк. Алар татарча сөйләшәмәсез, урысча? Юк, урысча сөйләшәм мин, урысча. Бу талай беләм. Урысча сөйләшәләр. Тигештә тагы бер урыс бар. Ул каян кайтты? Ул Туймаздан кайтып, ялдыра килеп, ялдыраш. Ничек татар авылына килеп утырды икән алар? Монда урыс авыллары да. Безнең авылны кайбат бит ул. Урыс авыллары үзән. Авыл безнең кайбат ул яшәргә дә. Ну, кешеләре бетте. Кешеләре юк. Безнең авыл нык әйбәт ул, әмма кешеләре бетте. Йөрәкне әрнетә торган сүзләр. Әмма чынбарлыктан качып булмый. Һәр сәфәребез барышында гел ишетелеп торган татар-башкорт вазгыяте дә шундый. Йөрәкне әрнетә, әмма ул кемнәр өчендер бар. Biz укыганда юк инде бер, без инде Казаннан кайткан теге уку асбаплары белән укыдык инде. Саф татарча укыдык. 10 класста да әле русский литературадан татарча җавап бирәдер ик. Теге урысча чамалы гына бит инде. Булмаса татарча сөйләделәр инде. Шуннан шулай укып чыктык. Инде теге бит инде китаплар сатып алабыз, бер магазинда бер китап җигерәбез, теге авылга барабыз, бу авылга менә шулай итеп көзгә партиялар алу, формалар алу, менә шулай үзе бер сөенеч буладыр инде. Шунда Казан исе шушы микән ни дип китап иснедирик. Менә кызыгай бер үтел. Казан исе килә. Шулай үзебез хис итәбез инде. Тәмле ис дип. Менә шул теге яшьлек балалык ни бедер инде ул. Көн кичке авышты, кояш байый, Зирекле авылында инде көтү кайтты. Безгә дә бик караңгыга калмыйча юлыбызны дәвам итәргә кирәктер. Шулай төрле төбәкләрдәге татар авыллары буенча йөри торгач, телисеңме, теләмисеңме, аларны чагыштыра да башлыйсың бит инде. Һәм шундый нәтиҗәгә киләсең. Татар авылларының тарихы да һәм анда яшәүче гаиләләрнең, нәселләрнең дә язмышлары күп очракта бер-берсенә бик охшаш булып тоела. Башкортстандагы татар авыллары гына бераз икенчерәк, дөресрәге аларның бүгенге яшәеше башкачарак. Бу әлбәттә инде әлеге дә баягы милләт һәм тел мәсьәләсенә бәйле. Шунысы кызык, бүген булганда башка көндәге өлкән яшьтәге әңгәмәдәшләребезнең кайсысыннан гына сорасак та, алар барысы да элек андый хәл юк иде. Без син татар, син башкорт дип бер-беребезне аерып, яки ничек тә булса читкә этәреп сөйләшми торган идек, гел тату яшәдек, аңа
теге телгә дә, башкасына да бер дә игътибар бирми торган идек дип әйтәләр. Бүген вазгыять шулайрак, аеруча кыю фикерләр әйтүчеләр булса да, үзебезнең һәм нәселебезнең иң беренче чиратта тарих алдында җавапчылыгы барлыгында онытмаска кирәк. Дөнья бүген иртәгә генә бетмәс, Алла боерса. Киләчәк буыннар безнең турында нәрсә дип әйтерләр икән соң? Әлегә менә шулар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булып торыгыз.